Bir ayda mototsiklda yürü sezonu açılacak. Tatarastan baykirlары indi temir otların әзірлейді başladı. Respublikada onlar sonu 15 mingə жеткен. Tüb iqtibar eminlik elbette. Yuxidi xizmetkarlar aytuyunca uzgan yıl sezon uzakka suzulu sebeple mototsikllar qatnaşındağı yol hareketleri sonu 2 topqırga uqortqan. Avariyalarga ketirgen tüb sebep elbette tizlik. Xotin qız mototsiklçılar qatnaşında yol hareketleri big az tırkala ekan. Bugün matbuat uçraşuuna onlar da kelgen idi. 2 köpşekli transportqa oturganda nindi qagidalarini bilib turu kerak. Bu haqda xabarchilarimiz qiziqsindi. Qararıb jirler kibe başlagaç mototsikl yürütüşler kış boyu tuzan qunub yatkan temir otların yozga әзірлей başladı. Vyacheslav Savatin indi 15 yıl rul ortunda mototsiklinin tüzüklüğün tekşire, yuva, şistarta. Сразу никто не садится, не начинает там какие-то резкие маневры. Мотоциклга отыруга ук ниндидер кискен харакатлар ясап, кызу йөри башламыйбыз. Чөнки кыш буена күнекмәләр бераз онытыла, юл кагыйдәләрен дә искә төшерергә кирәк. Мондай темир атлар имгәнү ягыннан машиналарга караганда да куркынычрак. Bu yıl sezon әле майдагына ачылачак, тик шулай да юлларда инде берән сәрән булса да мотоциклда йөрүчеләр күренә башлады. Әлеге транспорт катнашындагы юл һәлакәтләре нигездә тизлекне арттыру сәбәпле килеп чыга ди ЮХИДИ хезмәткәрләре. 2022 ел белән чагыштырганда узган ел мотоцикллар катнашындагы юл һәлакәтләре саны 2 тапкырга арткан һәм 63 җиткән. Аларда 4 кеше һәлак була, 69 тән җәрәхәтләре алган. Бу узган ел мотосезонның озакка сузылуы һәм юлларда 2 көпчәкле транспортның артуы белән бәйле ди белгечләр. Узган ел 3000гә якын мотоциклда йөрүчене административ җаваплылыкка тартканнар, шуларның 1600дән артыгы тизлекне арттырган. Иң беренче юл һәлакәте юл кагыйдәләрен бозучы өчен килеп чыга. Шуңа күрә юлда машина йөртүчеләрдә, мотоцикл йөртүчеләрдә иң беренче карап йөрергә, юл кагыйдәләрен бозмыйча йөрергә кирәк. Юл знаклары булмаса 60тан арттырга ярамый. Бу узган җәйнең июнендә төшерелгән кадрлар. Казанның Тынычлык урамында автомобиль белән бер мотоцикл бәрелешкән. Байкер исән кала, машина йөртүче хатын-кыз урында ук һәлак була. Шуңа күрә машина йөртүчеләрнең байкерларга карата мөнәсәбәте төрле. Машина арасында йөргәндә комачаулыйлар, әгәр дә җирсәләр дә. Куркынычмы ул? Бар инде куркыныч, авария булганмыш да как. Мишәйтмиләр, алар безгә мишәйтмиләр. Аларның үзләренең юллары бар. Гүзәл затлар катнашында юл һәлакәтләре азрак ди ЮХИДИ хезмәткәрләре. Казанда хатын-кыз мотоциклчылар берлеген булдырганнар. 4-нче или 5-нче ел без үткәрәбез мотоликбез дигән лекциялар үткәрәбез мотоциклистларга. Бу ел 13 апрельдә үтә, парк урамында була. Хәзер Татарстанда 15 меңләп мотоцикл бар. Узган ел республикада махсус киемнән башка транспортны теркәмәгән килеш идарә итүчеләр саны кимегән. Бу хәл сөендерә ди инспекторлар. Инзилә Хөсәенова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.